Сәлем дуслар, Шаян ТВ тамашачылары, біз Шаян ТВның ең музыкаль тапшыруын түймәне башлыйбыз. Мин Рузал Әхмәдиев. Тапшыруыбызда жеңу үшін яхшы кәйф, музыкаль эрудиция һәм әлбәттә инде түймәгә тиз басу кирәк. Моның өчен әлбәттә инде командалар кирәк. Әйдәгез командалар белән танышабыз. Ничә буын пацаннары аның җырларында үсте, тормышны аңлады һәм инде олы юлга чыкты. 105 чакрым башкалага килеп башкаланы яулаган, аннары инде бөтен Россия буйлап турларын дәвам иткән Нурминский бүген бездә кунакта. Һәм икенче егетебез турында булайрак әйтә алабыз. Башта каверлары белән тамашачының йөрәкләрен, күңелләрен яулады, аннары инде үзенең җырларында чыгара башлады. Татарстан, Россияны гына түгел, аеруча чит ил тамашачыларын үзенә җәлеп итә алган Раил Арсланов бүген бездә кунакта. Сәлам дуслар. Әйнде аларга җәмәгать, менә кемнәр шул хәтле лаеклы егетләребезне ярдәмгә чакыралабыз дидек. Уйладык та, әлбәттә инде безнең иң сәләтле егетләребез, алар җырчылар да гомумән булдыралар инде бөтен яклап. Рөстәм Хөсәйнов һәм Кәрим Галиев. Димәк, җегетләр, безнең хәзер уен башлана, монда инде берничә тур сезне көтә һәм беренче тур сүзсез җыр дип атала. Хәзер сезгә экрандагы рәсемнәргә карап, җырны аңларга кирәк булачак. Без рәсемнәр артына ниндидер җырның сүзләрен яшердек, инде сезгә төймәләргә, кнопкаларга басып, нинди җыр икәнне белергә кирәк булыр. Аңлашылган булса, әйдәгез беренче биремне экранга чыгарып барыйк. Нинди фикерләр? Менә кайсы безгә соң? Астагысы безгә эмес. Менә монда 4 рәсем чыкты бит инде. 4 рәсем чыкты, менә ул алар рәттән бара. Гадәттә бер рәсем ул бер сүзне аңлата. Әйдәгез. Менә беренче ике картинка ул инде, гомер, гомер инде. Гомер, поезд каядыр бара. Син гомерны да беләсеңме? Поезд каядыр бара инде, бәлки гомер үтә. Гомер үтә. Син китәсең. Как хатика. Гомер үтә, син китәсең. Син китәсең. Нинди җыр? Нинди җыр? Ну, монда күп җырлар туры килә. ну шул инде. Салат Фатхетдиновны, әйме? Кайсы ул? Салкын шәйдер. Ничек ул? Гомерем шулай узарма гел, сине генә көтеп. Ялгызым өстәл янында суынган шәйләр эчеп. Җавап кабул ителде. Бу рэп түгел, бернинди начарлыгы юк. Бәлки рэп бернинди Я вариант. специально бирдек теге Павлашка әйбер бирдек, пока фура бирдек, фура. Фура. Бонус. Ну, әйбәт. Хәзер ишек төбендә көтеп торайын сезне ул. Водитель дә шунда. Димәк, әйдәгез дөрес җавапны тыңлап карыйк. Üstünde yalnız şınaya şehir suuna biten Yalnız şeyden de temiyor Eşmedim sensiz iken Ömrüm şulay uzarma gel Sine gene kütür Yalnızım üstel yanında Suğunlar şeyler işin Ниндидер таныш малай булай. Бу салат түгел бит инде. Салават малай түгелме? Димәк, дуслар, исәп 1-0. Әлегә исәп 1-0 сезнең исәпкә. Икенче биремне карап алыйк әле. Сине җырың. Чудо. 150 Кремль. 150. Башкаладан. Әйе, Кәрим. 150 Кремль 105 булырга тиеш анда, 105. 105 башкаладан ниндидер. Кайда аша бу? Микән белмим, но сез скорость монда ничектер. Нигә ике тапкыр? Ике тапкыр кайтып киттем, килдем. Әйдә әйтеп карыйк. Әйтмәсә. Ничек ул җыр? Әйтәсеңме бассам? Ну, нинди сез бит инде бастыгыз хәзер, ниндидер. Бер җыр яралды бит инде сезнең. 105 дип әйтик, 105. Монда
Бише бар, аның йөзе дә бар. 105 километр башкаладан кайда чабып булдылар дигән җыр бар. Бер Ну, айда шул булсын. Ничек ул? Ничек кирәк? 105. 5 километр. Юк, айтучы, кайда чабып булытлар, кайда бетә юллар. Кайда әлегә бездән киткәч урамдагы малайлар. Күреп булырмы? Аларны абзый кабат. Ялаштым, түзалмын бирегез кар. Бу инде татар поэты Нурминский дигән дип торабыз без Камил белән. Шул бу. Шул җыр түгел Бөек микән дип. татар шагыйре. Шагыйре. Классигына әйләнгән инде. Әйе, әлбәттә. Шул түгел микән дип. Шул түгел микән? Искиткеч бит, нинди образлар? 105 километр, ул бит инде юкалана километр түгел. Инде. Чакрым дип әйтмәгән, нәп километр дип әйткән. Күпме мәгънә салган бит ул монда. Димәк, әйдәгез дөрес җавапны тыңлап карыйк. Bulutlar kaynar dibine kumlar. Dağ malaylar. Abzıy kabat. Альберт, мен нәрсе сұрамақшы едім. Бұл жыр нешік язылды ол? Қайдан келіп шықты міне бұл сөздер? Бұлытларға қарап отырғанда. Білмеймін, нешік болғандыр, нешінші жылда 2016 жылда yazıldığımızın bir kislengen vakit algan. Bu kısaca birden bir şunday bu jırdan soň benim başlanıp gitti şol tatar estradasındağı Көтәрелиш. Көтәрелиш. Ayda aşağı bulutlar, şol bulutlar bilen связан. Шул булытларга ашып киттең инде шуны. Шулай булган микән, 150 километр шабып микән. Әйдәгез тагын киләсе биремне карап алыйк. Игътибар экранга. Қазық екен. Татаршаншық боласың, свидетельство. Туу турында таныклык була. Демәк, кимдер туган? Туган. Теге. Стена. Туган, братан, анда. Бер-берсенә карап торалар. Назыс. Чиназыс. Стеназыс. Урак мені, по-любому рэп. Ну, аның менән нее нәрсәле? Темп рэпка туры килер иде минемчә. Ләкин рэп түгел, Ничеген нәрсәң бар? Карап торар үстенә стена ашамыни? Менә монда Недопонимание. Берсе бер якта басып тора, ә берсе икенче якта басып тора. Әйе. Берсе бер якта, берсе икенче якта. Монда ике якны күрсәттек без. Ике як. Әйе. Менә инде ул менә бик шундый телдәге җыр. Аны безнең милләт кешеләр генә түгел, менә Татарстанда яшәгән кешеләр, яки татарлар белән бик әйбәт аралашкан кешеләр, менә ул җырны бик яраталар инде. Хәтта теге Вата җимерә дә җырларга мөмкиннәр бу җырларны. Караокеда менә бөтенесе җырларга мөмкин. Татарча. Татарча, җыр татарча. Туған як түгел. Шикеллерәк. Туу турында булгач. Бәлки тимәгә басырсыз, авыр булмаса. Әйе. Нишләп түгел? Түгел? Так, туған як түгел. Бәлки. Туған, точно. Туған як. Туған якка юл тотамын. Туған як, туған Менә битен Ең гүзәл ғазиз якка, туған як. Жер жиәкләрім өшкән жақ, туған як. Ашыған қойынлыққа, туған як. Җитте, аңлап. Бу стена дисә өчен соң аңламадым. Просто так. Як, күрсәттек бит инде, як. Берсе бер якта, берсе икенче якта. Туган, кемдер туган димәк монда, әйме, әтегендә як. Менә шуннан иде ул, шуннан иде. Аңладык инде, Альберт, синең бит инде кайсы яктан икәнен һәр бөтенсе белә. Раил, син кайсы яктансың? Мен, менә бу якта. Юк инде, уң якта димем, туымышың белән, булмышың белән. Жәлил бистәсеннән. Жәлил бистәсе. Сарман районында Жәлил бистәсе бар. Әлмәттән 30 минут барга. Шул. Ничә километр белмим, 330 дип. Шул тирәһендә. 330 километр. Альберт кына санап. Мин сорайм, мин беләм андый теге километрларны. Километрларны. Жәлил Әлмәткә ничә чакрым анда? Так, Жәлилдә. Кая Сарман яклар дисеңме син? Мин хатын шул яклардан примерно так. Еш кайдасың инде. 240 тирәсе булырга тиеш. Примерно. Бу инде теге кыздырып кайткандай. Инде кызып Димәк, җәмәгать, әйдәгез дөрес җавапны ишеттек инде. Туған якка Юл тотамын, туған
як Әйе. Әфәрин. ғазиз як Bildik. Туған я. жер жиләкләре пешкән шақ туған як Ашыгын қайынлыққа. туған як талғына күңел Демәк, җәмәгать исәп 2-1 һәм без дәвам итәбез. Безне икенче тур көтә. Икенче тур кем турында җырлыйм дип атала. Әлбәттә, бик күп нәрсә турында, хәтта ниндидер машиналар турында, Гелендвагеннар турында да җыр язалар. Менә кайбер шәхесләр турында кызганыч, менә лаек алар җыр язуга, ләкин алар турында әлегә җырлар юк. Менә без бу гаделсезлекне төзәтергә булдык һәм айрым шәхесләр турында җыр яздык. Ә инде сез кемнәр турында җыр язылганын белергә тиеш буласыз. Әйдәгез, беренче безнең персонаж ул Россия күләм йолдыз. Россия күләм йолдыз. Ага. Бу егетне беләсездер, Васька аның исеме. Иҗат юлында бу исем ничек? Баста! Йо, шундый тикс. Изи дип атала. Әйе. Василий Вакуленко, Василий Вакуленко. Василий мене. Әйе, Василий. Җайлы булды бу җыр. Ваня дип иштем, Ваня дип иштем. Ваня. Ванялар күбрәк, а Вася бит күп түгел чыннан да. Әлбәттә, беренче безнең рэпер Nintendo, Nagano, Баста. Икенче бирәм, әйдәгез. Әзрәк кенә музыка ягыннан җылы якларга барып килә алабыз. Мин Кукмара кызы дия туган. Ой, шәрин нәрсә инде бу? Нәрсә инде сез видео катасың бүген? Әйе. Лайна? Алай. Ну, Кукмара дигәч. Кукмара дигән шәйдә анда. Сезнең бит ниндидер уртак җырыгыз да бар, бу гайлайны белән. Ике хәзер җыр бар. Хәзер Берсе ике. рус телендә, икенчесе татар телендә. Исәп, бергә бер, беренче юлдан. Ярар, әфәрин сезгә, әфәрин. Без инде дәвам итәбез. Монысы авыррактыр бәлки. Бу инде бөтен дөнья йолдызы. Зур йолдыз. Булган, бәлки хәзер дә шулай. Әйдәгез, киттек. Аны тыңлап үстек дисәм, һич тә ялган булмастыр. Куллар өскә күтәрелде, ыштаннар киң булгандыр. Без киң футболкалар кидек, башта кипан бераз кыек. Ә үзебез маңка малай чыкмаганда йомшак мыек. 50 Cent? 50 Cent. Ничек шулай әйтисез? Ну, образ рэпер инде. Бәгә чакта тыңлайдык мы бит. Димәк, җавап кабул ителде һәм дөрес булды. Әфәрин, 50 Cent. Икенче фура бирдек, Исәп 2-1. Ярый, әйдәгез дәвам итәбез. Киләсе бирем, игътибар. Шиделме? Әйтмәдем. Насıl әйтмәсәк тә булыр иде миңа. Юлларны бик ярата, хәтта бик арыса да. Чакрымнарны санап бара, ул кая барса да. Текә машина эшендә гади авыл малае. Всё. Бу инде Альберт Нурминский безнең. Нурминский дип белесез инде. Чын дөрес җавап. Альберт Шәрәфетдинов. Экранда һәм монда. Шаган. Әйе, куллары бераз аграк, ләкин ул бу фотода. Әйе. Димәк, җәмәгать, исәп 3-1 һәм тагын бер ничә фура бирәсе булды инде. 4-нче фура китте инде. 4-нче фура. 4-нче фура бара. Тагын киләсе бирем, әйдәгез, анысын да белеп карыйк. Көнчыгышта, поселокта бер бик моңлы малай туа. Яңгырда да, кар яуса да, аны музыкалкага буа. Ә бер көнне ишетә ул Боб Диланның җырлаганын. Һәм аңлый ул бу дөньяга юкка гына сыймаганын. 285 километр. Ничә? 285? Шутлап куйдым. Бурайлавый. Минем исем Артем. Браво. Димәк, дөрес җавап. Раил Хижина музыканты. Бу
Bu еш Хәзер без фору бердек инде. Мин басып тормам. Әйе. Икенче бистә дигәндә ул. Икенче мәктәп, икенче Нумада мәктәп. Җәлил, анда әле бар иде фактлар, анда 19 февраль, анда туган. Бар, белмим дә аны. Алар белми бит меш. Женщина bilmedi 30 fevral. 30 fevral. Вакыйлар генә шу савытрды километр. Беренче подсказка булыр иде. Үзем 95-нче елга дидем башында. Димәк, җәмәгать исәп әлеге турдан соң 3-кә 2 һәм безнең соңгы тур калып бара. Соңгы турыбыз окей гөлгенә дип атала. Интернетта телесе койса җырны табып була. Анда менә эзләү системасына бары тик җырның эчтәлеген язсаң да, менә сиңа җырны китерә дә чыгара бит ул. Ләкин татар җырлары белән бераз гына кыенлык бар. Шуңа да инде без егетләр сезгә мөрәҗәгать иттек. Сездән ярдәм сорыйбыз. Менә җырның эчтәлеге сезгә сөйләнәчәк. Ә инде нинди җыр икәнен сез белергә тиеш буласыз. Игътибар, әйдәгез беренче биремне тыңлап карыйк. Окей, Гөлгенә. Мәгънәсе буенча Сансара җырын хәтерләтә бу миңа. Әлбәттә, плагиат ягыннан түгел инде. Ә фәлсәфи мәгънәсе буенча берәүләр урынына икенчеләр килә. Без егетләр белән бу җырга үстек бит. Хәзер без олыгайдык. Барысы да бетәчәк. Безнең урынга башкалар киләчәк дип әйтә идек. Шулай. Ошанда булса барсы бетәшәк. Опять-таки инде татар теге урам поэты бар бит инде, беләсез ул егетне. Урам шагыйре. Классик, инде Классик. Нурминский дигән Амина Синә без аның эчтәлеген менә сорый инде названиесын. Нәрсә ул Амина без дигән сүз? Монда минем бар иде ул бая җырда. Алмашлыкларны өйрәнгән татар теле дәресендә. Нәрсә дигәнне? Алмашлыкларны. Алмаш. Менә мин, син, алар. Вот шул җыр. Кайчанда булса барсы бетәшәк, һәм безнең урынга бүтән кешеләр киләчәк. Без килгән шикелле калганнар сизмәячәк. Кабат төшәргә сәбәп бир киләчәк. Менә. Шәп, искиткеч. Шуннан да шагыйрь инде ул, ни дисәң дә, футболка кисә дә ул барыбер шагыйрь булып кала. Инде җәмәгать, әйдәгез җавап кабул ителде, әйдәгез дөрес җавапны тыңлап карыйбыз. Сезнең сорау буенча бер җавап табылды. Барсы бетәшәк, безнең урынга бүтән кешеләр киләчәк. Без килгән шикелле, калганнар сизмәячәк. Кабат төшәргә сәбәп бир киләчәк. Кайчанда булса Барсы бетәшәк. Әйе, җәмәгать, мин сезне инде бераз гына кайфыгызны бәлки төшерәмен дә, безнең съемка бетәчәк. Һәм менә бу урыннарга башка бүтәннәр киләчәк. Әйе, гомумән тормыш законы шундый ул. Безнең исәп әлегә 1-0 бу турда һәм киләсе биремгә күчәбез. Окей, Гөлгенә. Бу җырны башкаручы егет, юк, егет тә түгел, ир-ат, хисләрен аңлата. Ул гел яратам ди, ләкин сөю объекты гына сәер. Сәер дә түгел инде ул. Ләкин без гадәттә хатын-кызларга мәхәббәт сүзләрен әйтүгә әйләнгән. Ә монда хатын-кыз да, хәтта гомумән кеше дә түгел. Әле ни теге бу җырны никтер басып җырлыйлар. Кайберәүләр хәтта кулын йөрәккә куя. Опа. Әйе. Әлесе басылмады безнең кнопочка. Алар чөнки баскач сезнеке басылмаячак. Бу гаделлек дип атала. Шәхесне бит инде Җырын әйтсәгез әйбәтрәк инде, монда инде бу җырны нәкъ менә аның белән ассоциациялиләр. Инде бу ассоциациялиләр. йөрәккә басып йөрәккә җырлый торган җыр ул Ну, 1, 2, 2, 3. Хәзер Гимн, Татарстанның гимн гимны. бүген Татарстанның гимны Бетте. Җыр что ли? Бетте. бәлки җыр. Ашмас. Әйе, бармы? Мен аңламыйм. Татарстанның Җыр гимны. кирәк, кеше кирәк. Татарстанның гимны. Җыр бит инде. Татарстанның гимны. Татарстан инде. Мин яратам сине татар. Гимнмы? Ну, икенче гимн негласный. Дөресен сөйләгез үзегез дип. Сават Фатхетдин, сездән нинди җавап? Шуны әйтмәкче инде. Шуны әйтмәкче. Фура бирдек просто опять. Әзгенә. Анда берничә миллисекунд иде инде ул. Димәк, җавап кабул ителде, һәм әйдәгез дөрес җавапны ишетик. Кайсы булды микән? Сезнең сорау буенча бер җавап табылды. Яратам сине Татарстан, алтыннарым өчен яратам. Күкрәк яшен яшнәп яуган, яңгырларым өчен яратам. Җәмәгать исәп әлеге турда 1-1 һәм без киләсе җырны биремне тыңлап карыйбыз. Окей, Гөлгенә. Бу җырны
Татар эстрадасының крашы башкара. Әйе, крашлар күп эстрадада, ләкин өйрәнеп беттеләр бит. Ришат Тухватуллин, Нурминский да. Стоп. Ришат Тухватуллин ишеткәч сразу әйттем. Ну, әйдәгез дальше соңга. Әйдәгез. Юк, алар да басмакчы иде, бәлки алар да башка. Ну, әйдәгез, әйе. Әйтергәме? Ну, монда җырын укайтырга кирәк булачак инде. Бәлки кәкралар. Марат Яруллин. Җыры. Җырын белмим. Әйтергәс тыңлыйк. Мин беләм җырын. Нинди? Тухранмы или шулайракмы? Юк. Тукран. Юк, ул бит теге турның исеме бугай. Буйдакмы? Ничек шулаймы? Бармы анда йөр? Буйдак бик матур яңгырамы? Булыр дип уйлагайм, яралек. Буйдак никтер матур яңгырамы? Никтер. Әйдәгез, тыңлап бетерик, әйе, монда бит бернәрсә аңлашылмады. Бу җырны Татар эстрадасының крашы башкара. Әйе, крашлар күп эстрадада, ләкин өйрәнеп беттеләр бит. Ришат Тухватуллин, Нурминский да. Буйдаклардан икәү калдылар инде алар. Ул һәм Раил Арсланов. Әле монысы җырында да кызыктырып җырлый бит. Иреннәрең шундый карашы. Әйе. Ирнәрең бал. Әйрәгең без, яндырасы, сенсің нинди кыз. Ну, ярый әле Кәрим син булдың бу командада. Альберт мындай җырларын тыңламыйдыр ул. Иә. Әле тыңлыйсың. Димәк, астагфирулла. Димәк, җавап кабул ителде. Әйдәгез, дөрес җавапны тыңлап барыйк. Сезнең сорау буенча бер җавап табылды. Ри хәзер, ри. Тош. Димәк, җәмәгать әлеге бал сезгә һәм инде исәп әлеге турда 2-гә 1 һәм инде безнең шулай итеп тапшыруыбыз да ахырына якынлашты. Инде тапшыруыбыз ахырына да якынлашты, инде нәтиҗәгә килгәндә, нәрсә инде ул нәтиҗә дип уйлап куйдык без шундый матур уеннан соң. Нәтиҗә шулай да әйтергә тиешбез без аны 5-кә 6 исәбе белән бүген Раил белән Рөстәм командасы җиңүгә иреште, Р командасы җиңде бүген һәм инде Ак командасы 47 командасы бераз гына әзрәк кенә җиңеп җитә алмады. Әз генә җитмәде, ләкин без сезгә бик зур рәхмәт әйтәбез безнең эфирыбызга килгәнегез өчен, безгә бу кәефләрне, моңнарыгызны бүләк иткәннәрегез өчен һәм уңышлар яңа җырлар язуда, шулай ук сезгә дә уңышлар һәм инде егетләр, аларның барысы да әле алда. Һәм тапшыруыбыз ахырында, әлбәттә, шундый матур бәйрәм булгач, яңа ел булгач, сезнең дә яңа елга яңа теләкләр сездән дә ишетәсебез килә. Әйдәгез, безнең камерага, тамашачыларга бер-ике матур теләкләрегезне әйтеп китегез әле. Дуслар, барыгыз да яңа елдан котлап китәм. Иң изге теләкләр. Кәрим. Киләсе бәйрәмнәр белән сезне, дуслар, уңышлар бөтен өлкәдә. Дуслар, сезне шулай ук киләсе яңа еллар белән тәбрик итәм. Сезгә сәламәтлек, барлык һәм инде бөтен студиядагы кешеләргә аларның сүзләренә шулай кушылам. Искиткеч матур теләкләр безнең катнашучыларыбыздан һәм инде чыннан да сезгә киләсе яңа ел менә үзегез нәрсә телисез һәм менә үзегез нәрсә телисез генә түгел һәм ул сезгә менә яхшысы гына килсен. Сез теләгәне генә түгел, сез теләгәннең сезгә яхшысы гына килсен, хәерлесе генә килсен. Менә шуны теләп калабыз һәм инде әлбәттә дөньягыз яхшы матур музыкага күмелсен иде. Шуның белән сезнең белән дә сау булашабыз. Киләсе очрашуларга кадәр дуслар, сау булып торыгыз. Сау булыгыз.